Хәерле көн, хөрмәтле тамашасылар. Бүген Өфөлә мәртәбәле сара башлана Туган якты өйрәнүселәр форумы. Әлеге мәлдә без Торатау конгресс холлында бында бернисә минуттан форумды башлайбыз. Форум бөтә дөнья башкортлары корылтайы башлангысы менән узгарыла. Бүген бында тарихчылар, галимдар Туган яктың тарихына үткәненә гомумән Туган якка битараф булмаган шәхестәр йыелган. Шулай ук район һәм кала корылтайлары вәкилләре, музей, китапхана хезмәткәрләре сакырылган. Улар әлбиттә безнең тарихыбызны өйрәнәсәк. Тарихты өйрәнгәндә нинди мәсьәләләргә аеруча тукталып китергә кирәк, ошо һорауларны күтәрәсәк. Әйдәгез форумда катнашучыларның үзләреннән һорайык. Ниндәй мәсьәләләр бүген көн үзәк икән күрүегезсә, әле форумга катнашучылар йыела башланды бына безнең яныбызда. Бөтә дөнья башкортлары корылтайының Аксакалдар коры рәисе, урынбасары Вилмир Хәбибрахман улы Азнаевты күрәбез. Һаумыгыз, хәерле көн. Вилмир Хәбибрахманович, бүгенге форумдан һез бына нимәләр көтәһегез? Шу Туган якты өйрәнүселәр алдында ниндәй көнүзәк мәсьәләләр тора? Беренчедән, мин бик шатмын. Менә шундай зур корга безнең Туган якты өйрәнүселәр йыелганы өчен. Чөнки буга тиклем андай форум булганы юк иде әле. Менә беренче тапкыр шундай зур үзебезнең республиканың иң зур залында бик күп халык киеп, ошо мәсьәләләрне карайбыз. Миңа калса, мин үзем уйлавымча, ул безнең бүгенге көндә башкорт халкының борынгыһын тергезү, аның тарихын билдәләп китү. Буга бәйле рәвештә мин инде уйлайм, бигрәк тә безнең өчен мөһим ул теге ырулар хәрәкәтен тергезү. Чөнки безнең Совет усырында безнең рух хәрәкәте булмай торгайны, без аның барлыгын да белмәй торгайнык. Шатлыкка дип әйтәйек микән, 90 елларда үзгәрешләр, җәмгыятьтә үзгәрешләр булган вакытта безнең менә үзебезнең асылыбызга кайта башланык, тарихыбызны өйрәнә башланык. Без күпме арузан торганыбызны белә башланык. Буның башында торды, хәрәкәтнең башында язучы Булат Рафиков битендә, бүгенгә аның башлаган эшләре дәвам итә. Билдәле буенча бүгенге көндә 46 башкорт ыруы бар. Шуларның һәр берендә дип әйтерлек бүгенгә йыендар үтә, аларның җитәкчеләре билдәләнә. Һәр халык, һәр үзен башкорт дип итәпләгән халык үзенең асылына кайта, үткәненә кайта. Ата-әсәһен, туган тумасаһын, олаталарын беләләр. Бу безнең өчен бик мөһим. Әгәр тарихы булмаган халыктың киләчәге лә юк. Шуның өчен менә бүгенге йыен бик тә мөһим. Вилмир Хәбибрахманович, бына ошо ырулар хәрәкәтен тергезүдә һез ниндәй тарихи документларга таянабыз? Гомумән шәҗәрәләр менән эш итәбезме? Бу материалдар бездә хакланганмы? Гомумән ошо ырулар хәрәкәтен тергезүдә ниндәй авырлыктар, кыенлыктар усраны? Бunda әйтергә кирәк, беренчедән безнең галимдәребез күптән эшләп килә бу тәңгәлдән, ләкин ул җәмгыятькә билдәле түгел ине. Әйтәйек, безнең академик Раил Кузеев вакытында институтта җитәкләп этнография бик күп тарихи материаллар язды бу тәңгәлдән. Безнең башкорт ыруларын тергезүдә аның әһәмияте бигрәк тә ифратта зур. Аңа тиктем бүтән рус галимдәре, Руденколар һәм башкалар бул башкорт халкының ырулары турында язып киттеләр. Бүгенге көнгә килгәндә инде андай тарихты өйрәнүчеләр, галимдәр бик күп. Шулай ук безнең якташыбыз Рим Янгузин менә бу ел аңа 2 ел була. Ул вакытында бик күп ырулар турында китаплар язды. Шуның өчен авыр булды дип әйтә алмыйм. Чөнки безнең хәзерге вакытта бигрәк тә үзебезнең республика җитәкчеләре бу тәңгәлдә бу хәрәкәтне хуплайлар, ярдәм итәләр. Менә бүгенге булган сараны алар ярдәм аларһыз, аларның рөхсәтһез, аларның тәкъдиме булмаһа, бу сараны үткәреп булмас иде. Чөнки республикала, җәмгыятьтә аңлашылучылык бар бу хора буенча, ул алга китеп бара һәм бик өметле адымдар эшләрбез дигән уйдабыз. Рәхмәт һезгә, һөҙөмтәле эш теләйбез бүгенге форумда. Һәм шулай ук әйтеп үтүемсә, безнең төрле район вәкилләре лә килгән, райондардан, авылдардан Туган якты өйрәнүселәр бу форумда катнаша һәм менә шуларның береһе Белорет районы Йөяк авылыннан, шулай бит? Шәйбәков Ринат Гәрәй улы.
Ринат Гәрәй улы, бына туган якты өйрәнүчеләр алдында ниндәй проблемалар бар дип әйтә алабызмы? Бына һез бит инде туган ягыгызды күптән өйрәнәсез, шулай бит? Ысынлап та, бына иң тәүдә ошо форумдың оештырылуына шатмын. Иң тәүдә бына ошо форум безнең проблемаларны хәл итүгә ярдәм итер дигән ышаныста, проблемаларга килгәндә байтак инде. Мин шуларның бернисен генә әйтеп киткем килә. Мәсәлән, урындагы район архивларында материалларга, кайсы бер материалларга безгә доступ русча әйткәндә юк. Мәсәлән, мин авыл тарихы буенча тикшерү эше алып барганда авыл советы башкарма комитетләренең ултырышы протоколларын һорагайны. Менә ошо протоколларны миңа кулланырга рөхсәт итмәннәр, ярамай итәләр. Менә ошондай крайдерөнсүләр бит инде акыллы кешеләр. Улар кайда ничек кулланырга, кайсы урынын киң ямагатсызлыкка yetkirмәскә бына буларда аңлап торалар. Менә шул айрым крайдерөнсүләргә рөхсәт бирелһә бик тә һәйбәт булыр. Унан тагыла бына тизрәк хәрби архивларны цифрлаштыру тамамланһын ине документларны. Шуннан соң бына илдәр үзара килешеп хәрби әсирләр турасындагы материалларны бер-беренә биришәндәр ине. Бына шулар ул хәбәрдә югалган, хәбәрһез югалгандардың хандарлы кемер ине. Унан соң тагыла үзебезнең архивларның да цифрлаштыру тизрәк тамамланып, ошо материаллар менән онлайн танышу мөмкинлеге асылга бигрәк тә һәйбәт булыр ине. Һез хәзер үзегезнең менә ошо йыелган материалларыгызны якташларыгызга күрһәтәһегез бит, нисегрәк таныштыраһыгыз? Ул яктан менә мәсәлән Өйәк авылы халкы минең эзләнүләремдә китап итеп бастыруны сорап, менә былтыр 2020 елда 75 еллыкка Өйәк бөек ватан һушында дигән китап бастырып сыгардык. Бына күрше авыл әсәемнең туган авылы Кулмас быел бына ошо авылдың тарихын без бастырып сыгарабында айрым китап итеп. Улар үзләре теләп менә шундай үз аксаларына сыгаралар. Зур эш эшләһегез, уңыштар һезгә артабанда. Зур рәхмәт. Форумда шулай һөземтәле эш теләйбез һезгә. Әйдәгез тагыла бер нисә катнашучыбыз менән һөйләшеп үтәк, хөрмәтле тамашачылар. Күрүегезчә әле халык йыела, катнашучылар килә башланы. Бына мин безнең эргәбездә без башкортлар хәрәкәтенең актив җәмәгатьчеһе Альберт Исмәгыйль улы, Әбип улы, һаумыгыз. Мөмкинме һезнең белән һөйләшеп китергә? Мөмкин. Һезне лә форумда күрүебезгә бик шатбыз. Ниндәйрәк тема буенча чыгыш яһарга ниятләйһегез? Минем тема метрик китаплар. Шул метрик китапларның шәҗәрә төзүдә урыны һәм чөнки метрик китаплар безнең бик яхшы чыганак булып тора. Бүтән чыганакларга караганда ул үзебезнең башкорт телендә язылганлы һәм без анда теркәлгән кешеләрнең теле аларга аңлашыла, алар анда тамгаларын, кулларын куйган һәм үзләренең кем икәнен тоже аңлатканнар мулла янында, Ходай янында. Шуңа күрә шәҗәрә төзүдә метрик китаплар менә иң яхшы чыганак булып тора. Шул турыда әйтәсем килә. Һәм икенче яктан бу метрик китаплар бүтән проблемалар буенча да бик күп сорауларга җавап бирә торган документ. Тел үзенчәлекләре анда алсаң, исемнәр, тагын тел үзенчәлекләрен әйттем. Альберт Әдип улы, бына ошо тарих менән кызыксына башлагыз, үзегез өчен нинди кызык мәгълүматлар таптыгыз? Шәхсән. Иң кызык мәгълүмат минем өчен үземнең шәҗәрәм булды әлбәттә. Вот үземнең ике яктан да башкорт икәнен ачыкладык. Әни асаба башкортларыннан, кыргыз ыруыннан, әтием типтәр башкортларыннан, утамяннар һәм безнең фаразыбыз буенча алар менә шул Акай Кусимов белән бергә катнашкан сугышта соң үз җирләренә мәхрүм ителде. Шул Ак буенда башкорт волослар бар,
башкорт волостьлары дигән төшенчә бар. Шул волостьлар инде куюкка чыга. Шулар арасында да безнең авыл булган ул документта язылган. Ул элекеге Тамян волосте, бүгенге көндә Канлы волостьне керә дип язылган. Менә бик күп шундый кызык мәгълүматлар анда һәм безнең соңгы вакытта инде безнең Туймазы ягына кагылышлы документлар, шәҗәрәләр ясыйм. Һәм анда бик күп кызык мәгълүматлар ачыклана. Безнең тел үзенчәлекләре чагыланда тигән мәсәлән шул в авазы бездә булган ул. Хәтта ул менә өлкән буындагы кешеләр һаман шулай сөйләшә инде. Без барлыкны шушы калган үзенчәлекләрне теркәргә тырышабыз. Үзегез беләсез, безнең Туймазы районында менә 23 апрельдә башкорт тарихи мәдәни үзәк ачылды. Һәм шунда без эшләй башладык. Һәм барлык менә краеведлар, китапхана эшләре, архив хезмәткәрләре барыбыз бер рәттән бер дулкында шунда җыелып эшләйбез. Иң авыр, иң зур кыенлык дип нимә әйтер инегез менә туган якта өйрәнүчеләр алдында нинди проблемалар тора? Проблемалар бернинди проблема юк. Үрәнә шул проблема булса эмоциональ проблемалардыр. Кайбер кешеләр чөнки авыр кичерә, кемдер нагы сөйрәп кичерә, чөнки кешеләр гомер буе мәсәлән татар булып туып, татар булып яшәгән гомер буе аннары ачыклана аның башкорт икәнне кеше төрлечә кичерә. Кемдер җиңел, кемдер авыр. Бүтән проблема күрмәйм. Яңа мәгълүматлар асылып тора инде, шулай бит. Проблема дөреслекне кабул итүдә. Кемдер дөреслекне кабул итә, кемдер һаман тыпырчына, дөреслекне кабул итәсе килмәй. Шул гына проблема. Абла инде ничек әйтергә? Өтөрә, караван бара, эшебез бара, Аллага шөкер. Һәм бүгенге форумда нимәләр көтәһегез? Бүгенге форумда ниндидер яңа сыйфатлы, ничек әйтәләр, качественный уровень, яңа сыйфатлы кимәл. Алла бирсә. Рәхмәт һезгә шулай хезмәтле эш теләбез. Хөрмәтле тамашачылар, буна һез үзегез күреп торыгызса, форумда катнашучыларның дәрте зур. Форумдан бик күп яңа асыштар көтәләр. Туган якта өйрәнүчеләр өчен яңа мөмкинлекләр асылыр дигән өметтә улар. Һәм әлбәттә форумда катнашучыларга без хезмәтле эш теләп хушлашабыз. Безнең эфирда карагыз. Сау булыгыз.